уңайсыз ширлер бар. Мәсәлән, кайбер кешеләр кайбер ширләр турында гомергә дә сөйләп утыра алмаячаклар. Аларның турында тизрәк онытасылары килә, ширләп терелеп чыксалар. Ягъни оялып, Оялып, ябылып, ничектер нәрсә уйларлар, нәрсә әйтерләр, аңларлармы? Мин инфекциялар белән эшлим инде күбесенчә, әйме. Шул ук туберкулез күп кеше өчен ул бик зур стигма. Урамга чыгып, мәсәлән, ничә берәр кайда. Гомумән медицина ят кешеләрдән сорасаң, алар аны ничектер негатив һәм җирәнеп кабул итәләр. это же заразно. Әйе. Да. Бу чирдән бер кеше дә не застрахован. Социаль статустан да, возрасттан да, бер нәрсәдән, полдан да, бер нәрсәдән дә ген тормый. Моның белән любой кеше сөйли ала. Проктология турында бер кеше сөйләмә, аны проктологка барып, бер нәрсәгә лечить иткән мәсәлән, әйме. Урология, гинекология буенча да проблемалар була ала. Ничектер кулуарны между собой якын кешеләр белән аралашып әйтеп була ала. Югыйсә, мәсәлән, кешеләр шул туганнар, дуслар арасында аралашып, мәсәлән, мин шундый чир белән очраштым. Мин аны белмәгән идем, мәсәлән. Белгән булсам, страховаться иткән булыр идем. Кешеләр сөйләшсәләр, аралашсалар, аның турында кеше белер иде һәм бер кеше, мәсәлән, 3-4 кешене саклап кала алыр иде.